Утлы ташкын кояш чыгышы илләреннән башлап, кояш баешы илләренә кадәрге күпме кыйтгаларны тетрәткән. Бер мизгелгә генә үзеңне шул дәвергә куеп кара. Кемнәр ул? Татарлар. Татар үзенә бу сорауны бирмәс, ә менә аңлата белерме? Кем без? Тарихи яктан караган вакытта, билгеле, татар халкының формалашуы бик озак дәверне алган. Билгеле булганча, иң беренче татарлар төрки каханлыкта ук искә алыналар. Аннан соң монголлар көчәйгән вакытта татарларның инде 6 дәүләтләре булганлыгы билгеле Үзәк Азиядә. Аннан соң татарлар озак кына вакытлар үсеп, бөек бер милләткә әйләнәләр һәм Алтын Урда чорында алар зур империя тотканнар. Бу империянең Алтайдан алып Дунайга кадәр җирләре булган. Аларның варислары без. Бөек Евразия империясе Алтын Урда 250 ел чамасы яши. Ундүртенче гасырда Алтын Урда ханнарына көнбатышта Дунайдан, көнчыгышта Иртышка, көньякта Дербенттән һәм Хорезмнан алып, төньякта Чулман һәм Чулым буйларына кадәр бик зур җирләр буйсынган. Яңа үзәкләргә төпләнгән ханнарның барысы да элекке пайтәхет Сарай шәһәре өчен кан койган. Үз йортларында хакимлек итеп, алар халыктан салым җыйган, гаскәр тотып, дәүләт биләмәләрен саклаган. Татарларның бабалары күп дәүләтләр төзегәннәр. Мәсәлән, бер бабалары инде безгә булган Хазар һәм Болгар каханлыгын төзегәннәр. Аннан соң кыпчаклар Кимак каханлыгын төзегәннәр башта. Алар бары татарлар эченә кереп киткәннәр соңыннан. Аннан соң татарлар Алтын Урда таралгач, ханлыклар төзегәннәр. Кырым ханлыгы, Касыйм ханлыгы, Казан ханлыгы, Себер ханлыгы, Астрахань ханлыгы һәм Нугай Урдасы. Буларның халкының барысы да урта гасыр татарлары. Алтын Урданың таркалуы озакка сузылган. Эчке ызгыш талашлар аерым татар йортларына да күчкән. Әмма бер ханлык үзенең статусы буенча һәр вакыт башкалардан өстенлеккә ия. Башта бу Олуг Урда булган, соңрак тәхет иле Хаҗи Тарханга, аннары Кырымга күчкән. Кырымны Түбән Идел буендагы җирләр кызыксындырмаса да, Олуг Урда таркалганнан соң үзен пайтәхет дәвамчысы итеп белдергән. Шул вакыттан Кырым ханлыгы да Олуг Урда, ә башка татар ханлыклары йорт яки вилаят дип аталган. Тарих фәнендә алар Казан, Кырым, Әстерхан, Касыйм, Төмән һәм Себер ханлыклары, Олуг һәм Нугай урдалары дип языла килә. Нугай урдасы дигән атама Мангырт йортына беркетелгән. Аның хакимнәре Чыңгызилар түгел, ә Идегәй нәселеннән булган кара сөяк биләр булган. Унбишенче гасырның кырыгынчы елларында кечерәеп калган Алтын Урда карамагында бар тик үзәк регионнар, Идел белән Днепр арасындагы җирләр генә кала. Хакимиятне үз нәсел ыруына саклап калырга омтылган Туктамыш ханның кылган гамәлләре башкаларны, аеруча Тукай Тимриләр һәм Шайбаниларны канәгатьләндерми. Шул ук вакытта Җүси нәселеннән булмаган кланнар да хакимияткә омтыла. Кырымда шактый йогынтысы булган Шириннәр Гәрәйләрне якласа, Идегәйнең нәсел ыруы Могытлар да үз йортындагы хакимиятне кулыннан ычкындырырга теләми. Нәтиҗәдә Могыт йорты Нугай Урдасы унбишенче гасырның ахырында мөстәкыйль дәүләти берләшмә булып аерылып чыга. Аның баш каласы булган Сарайчык шәһәре Җаек буенда урнашкан. Казан ханлыгы Туктамыш ханның иң якын мәсләктәше, шулай ук Тукай Тимриләр нәселеннән булган Олуг Мөхәммәд тарафыннан оеша. Җучи улусының дәвамчысы булган әлеге дәүләт тарихи чыганакларда Казан вилаяте дип язылган. Монда да ханнар үзләрен татар ханнары, татар патшалары, ягъни Алтын Урда ханнары дип санаган һәм пайтәхет өчен көрәшне дәвам иткән. Әмма алар Урта Идел буе һәм Урал алды җирләренә генә хуҗа була алганнар. Шулай итеп, Алтын Урда дәүләте берничә ханлыкка үрелә һәм яңа заманга кадәр яшәвен дәвам итә. Империянең соңгы чоры дип дәүләтнең аерым кисәкләргә таркалу вакытында атарга мөмкин. Кызганыч ки, Алтын Урда өчен бу вакыт Урта гасырдагы башка дәүләтләр кебек берләшү һәм үзәк хакимиятнең ныгуы белән түгел, аның җирләрен әлеге зур дәүләтнең сәяси, территориаль һәм этномәдәни традицияләрен дәвам иткән Россиянең яулап алуы белән тәмамлана. 1552 елның октябрендә Казан яулап алына. Мәскәү дәүләте Урта Идел һәм Урал буе җирләрен буйсындыра. Аның хакимлегенә үзләренең дәүләтчелек традицияләре, элиталары, рус халкына бөтенләй ят булган диннәре белән меңнәрчә кешеләр эләгә. Бу вакыйга билгеле күп санлы халыкларның үсеш юлын тамырдан үзгәртеп, бөтен Евразия тарихында бик мөһим роль уйный. Татар иленең төп идарәчесе рухлар вәкилләре табигый рәвештә Россия элитасы һәм хәрби йомышлар катлавына кушылып китә. Яңа катлау бөтен дөньяда көчле төрки-славян берлеге буларак кабул ителә. Танылган дворян нәселләре Юшков, Апраксин, Давыдов, Аракчеев, Бибиков, Акчурин, Карамзин, Йосыпов, Тенишевлар һәм башка бик күпләрнең тамырлары татарларга барып тоташа. Һәм алар гасырлар дәвамында Россия дәүләте сәясәте, икътисадында, хәрби эшендә, мәдәни рухи тормышында мөһим роль уйныйлар. 19 гасыр урталарына кадәрге дәвер татар халкы тарихында иң катлаулы һәм фаҗигале сәхифәләрнең берсе. Шулай да авыр сынаулар аша узып, татар халкы киләчәктәге милли күтәрелеш һәм яңарыш өчен үзенең рухи көчен һәм иҗади куәтен саклап кала. Дөньяда 11 миллион татар бар. Шуларның 4 миллионга якыны Кырым татарлары. Ни кызганыч, аларның шактый өлеше Төркиягә күчеп китеп, төрекләшкәннәр. Шулай итеп, рәсми чыганаклар буенча дөньяда татарлар 8 миллион. Татарларның зур милләт булгач, күп төрле этник төркемнәре бар. Алар арасында, мәсәлән, Әстерхан татарлары, Себер татарлары, Касыйм татарлары, мишәрләр, керәшеннәр дә бар безнең үзебезнең. Һәм башка төркемнәр дә бар. Әмма менә теге аерылып тора торганнары, билгеле, бүгенге көндә ул Әстерхан татарлары һәм Себер татарлары. Булар аерым төркемнәр, шушы Алтын Урда таралгач, барлыкка килгән ханлыклар эчендә оешканнар. Аларның исемнәре дә шуннан барлыкка килгән. Игътибар белән карасагыз, бу төркемнәрнең исемнәре шушы ханлыкларның башкалалары исемнәре белән аталганнар. Әстерхан шәһәрен беләбез, Касыйм шәһәрен беләбез, Себер дигән шәһәрдә булган, Искер икенче исеме Искер. Бу төркемнәрнең һәрберсенең үзенчәлекләре җирле элекке компонентлар кертү белән бәйле. Себер татарлары татар халкының этно-территориаль төркеме. Күпчелек өлеше Россиянең Төмән, Омски, Новосибирски, Томски өлкәләрендә яши. Себер татарлары элеккеге Себер ханлыгы дәверләрендә формалашкан. Һәм Томски, һәм Тубыл шәһәрләре ул Себер татарларының элек-электән булган башкалалары дип тә әйтер идем. Биредә чат татарлары яшәгән. Чат татарлары алар Бараба татарларыннан бераз гына аерылып тора. Бик мәгърифәтле, бик белемле, бик тырыш, сәүдәне дә белгән, хәрби хезмәтен дә белгән шушындый морзалар, аларның инде рус тарихларында князьлар дип йөртәләр, шулар карамагында булган. Монда Күчем хан да булган бу шәһәрдә ул вакытта. Күчем хан әмма ләкин монда калырга теләмәгән, ул ары таба киткән шушы Тубыл якларына таба. Хан Күчемебез безнең Урал таудан Кытайгача булган җирләрендә үзенеңке Бараба степләрендә тагын да 1601 елгача яшәп, үз әтәле белән үлгән. Аның өчен без менә бүгенге көндә аныңкы нәселләреннән калган шушы бөек ерләрдә яшәгән Себер татарлары бүгенге көндә үзебезне бер татар типы дөньяда татар халкы дип беләбез. Әстерхан татарлары татар халкының этно-территориаль бер төркеме. Башлыча Әстерхан өлкәсендә яшиләр. Юрт татарлары, Кундра татарлары һәм Карагашларга бүленәләр. Үзара аралашулары уртак татар телендә. Сүләнкә, Киленчи, Осыпной, Ярлы Түбә, Карагали, алар татарлар, нагай татарлары. Аларның сүз рәвешләре башка төрле, диалектный. Әмма ләкин гореф-гадәтләрен саклап калганнар шулай ук. Балага исем кушу, кызны ярәшү, туйлар гореф-гадәтләре барысы сакланган. 1771-72 елларда Астрахань якларына баржаларга, теплоходларга утырып, Татарстаннан күченгәннәр. Әстерхан ханлыгында шулай ук Әстерхан татарларында үзенчәлекләр бар. Алар беренчедән балык тотуны алып барганнар. Хәтта Әстерхан ханлыгында булган билгеле кимәләр ясаганнар һәм зур кораблар да ясап Каспий диңгезенә чыкканнар. Шуңа күрә аларда менә су белән, диңгез белән куллану хезмәтләре булган. Ә инде шулай ук Әстерхан ханлыгының варисларында, Әстерхан татарларында сакланган бакчачылык. Аннан соң бер гореф-гадәт бар. Иртә белән таңнан торып, беренчедән капка янын себерәләр. Иеңдә бер затыңны өлгермәсәң дә, әүләңнән тиз генә себереп, урамны себерә булганнар. Башка яктан яшь киленнәр килгәндә, аларны шул тәртипкә рәтә булганнар. Еш кына без уйлыйбыз инде, татарлар кая китеп беткәннәр дип. Алар төрле урынга таралганнар. Шул исәптән без онытмаска тиешбез. Татар катнашкан башкорт формалашуда, нугай формалашуда, казахлар һәм үзбәкләр эчендә дә татарлар күп кенә кереп сеңгәннәр. Менә бу бөек халык һәм бөек тарихлы халык. Без татарлар, без күп һәм төрле. Төрле җирләрдә гомер итәбез. Сибелгәнбез, таралганбыз, күпме халык. Табышканга бәхет тоеп без куандык. Бер бакчада төрле гөлләр кебек. Төрлечә сөйләшәбез, тик аңлашабыз. Сүз безнең диалектлар, ягъни җирле сөйләмнәребез хакында. Алар өчәү: урта, көнбатыш һәм көнчыгыш. Көнбатыш диалект мишәр диалекты дип йөртелә. Көнбатыш диалект Сергач, Чистай, Чүпрәле, Мәләкәс сөйләше, Хвалын, Темников, Ләмбрә сөйләше, Кузнецк, Мордва, Каратай, Байкибаш сөйләше, Шарлык һәм Стәрлетамак сөйләше дигән төркемнәрдән тора. Билгеле, һәрбер төркемнең үзенең бар башка үзенчәлекләре дә. Мәсәлән, әгәр дә китсәк без мишәрләргә, мишәрләр арасында бик кызык хәлләр булган. 17 гасырда билгеләп үтәләр. Алар аю йөртү белән шөгыльләнгәннәр. Бу бик сәер булып күренә. Ничек инде татар кешесе булып, алар аюлар белән төрле урыннарга барып, анда шундый концерт кебек әйберләр оештырганнар. Ә бу чынлыкта мишәрләрнең борынгы бабалары арасында угор халыклары булу белән бәйле. Угорларда бит менә хантларда һәм мансиларда аю изге хайван саналган. Һәм шул традиция ничектер мишәрләрдә безгә теге тарихка кергән вакытка кадәр сакланган. Бу үзенә күрә бер зур үзенчәлек булып тора. Ну, минем әйткем килә бер нәрсә. Без мишәрләр үзенә карата, мишәрләр. Но без бит татарлар. Ул бит ничек кенә сөйләсәң дә, мишәр дисәң дә, кем дисәң дә, без бит бер төптән, бер ничә әйтергә инде, бер әби бабаныкылар. Татарлык, татар булуы, татар теленең булуы, татарның моңы булуы, татарның үзенең республикасы булуы, үзенең президенты булуы минем өчен чын мәгънәсендә кешелек буларак, татар буларак, әлбәттә, зур горурлык, зур горурлык. Ягъни без чынлыкта бер халык, ләкин соңыннан үзгәрешләр булып, төрле якка китеп барганбыз. Мәсәлән, Кырым татарлары мин хәзер мөстәкыйль милләт дип саныйм, ә башка татарлар ул бер татар милләт эчендә, шуның эчендә бер бөтен булып формалашканнар. Ләкин ул аерымлыклар бөтенләй беткән дигән сүз түгел. Мәсәлән, мин этнограф буларак әйтә алам, мишәрләрнең бар үз мәдәниятләре, Касыйм татарлары аерылып торалар, Әстерхан һәм Себер татарлары арасында шулай ук аерымлыклар бар. Ә инде безнең менә Казан татарларының үзләренең борынгы мәдәниятләре сакланган. Ул мәдәният шулай ук үзенчәлекле. Мәсәлән, Сабантуй ул башта фәкать тик Казан татарларында гына булган. Шуннан күчкән башка төркемнәргә дә. Сабантуй безнең Казан татарларының милли бәйрәме. Урта диалект бик борынгыдан Идел-Урал төбәгендә киң таралган. Ул Болгар дәүләте оешканчы ук шушы төбәктә яшәгән кабиләләрнең берләшмәсеннән тора. Урта диалект Тау ягы, Казан арты, Минзәлә, Бөре сөйләше, Нократ Глазов, Бәрәңге, Гайнә сөйләше, Камышлы, Касыйм, Ногайбәк сөйләше, Эчкен, Сафакүл, Златоуст сөйләше, Каргалы һәм Абдуллин сөйләше дигән сөйләшләргә бүленә. Бүген билгеле булган чәк-чәк Казан татарларының туй ризыгы. Ул бүген бөтен татар дөньясында да бар. Шундый ук юл белән татарлар арасында фольклор да күчкән. Мәсәлән, атаклы Идегәй дастаны зур өлеше Себердә язып алынган, Себер татарларыннан. Әмма ул соңыннан гомум милләт эченә кереп киткән ядкәр булып санала хәзер. Ягъни Идегәй дастаны бөтен милләтнеке һәм башка халыкларда да бар хәтта. Кырым татарларында үз версиясе бар, ногайларда үз версиясе. Бу теге Алтын Урда таркалганнан соң барлыкка килгән дәүләтләрдә үз мәдәнияте үскәнлеген күрсәткән бер чагылыш. Идегәй бит инде ул Ногай Урдасына нигез салган шәхес, һәм башта бу дастан Ногай Урдасында барлыкка килгән, аннан соң таралган. Көрәшеп барыңны мин ексам, мин барыңа баш, диде. Көрәшеп мине берең екса, улыгыз миңа баш, диде. Кушагын алып туй итеп, анда майдан күтәрде, 90 башлы урданың 90 угылы җыелып, Идегәй белән көрәш атканда, екса ега белмәде, чалса чала белмәде, барын екты Идегәй. Инде алып карасак, дини якны, Болгарларда бит инде ислам дине кабул ителгән булган, алардан соң кыпчаклар ислам дине кабул иткәннәр бер өлеше. Һәм аннан соң инде Алтын Урда чорында, Үзбәк хан вакытында бөтен Алтын Урда халкы мөселманга әйләнгән. Шул заманнан татарлар төрки ислам цивилизациясе эченә кереп киткәннәр һәм ул цивилизациянең бик әһәмиятле бер өлешен тәшкил иткәннәр. Татарлар чынлыкта бөтен ислам дөньясында беренче булып исламны реформация аркылы үткәргәннәр. Ягъни яңа заманга килешкән исламны булдырганнар. Без бүген шуның карашларының варислары. Аннан соң билгеле безнең керәшеннәргә килсәк инде, керәшеннәр төрле-төрле булсалар да, аларның уртак яклары да бар культураларында. Менә Казан ягында данлыклы Питрау бәйрәме, ул бит чынлыкта мөселманнарда булган Сабан туеның бер чагылышы. Аны теге православ дин календарына яраклаштырганнар, ләкин элекке традицион элементлары сакланган. Шуңа күрә менә төрле яктан карасак та безнең үзенчәлекле төркемнәребез һәрберсе үзенең мәдәни байлыкларын сакларга тиеш дип саныйм мин. Менә мин чып-чын керәшен малае. Керәшен, керәшен авылында үскән, нидер бер әзрәк үзгәрәк мөхиттә үскән. Ләкин шулай булуга да карамастан, безнең уртак телебез бар, безнең уртак илебез бар. Без үзебезнең башкалабыз, гүзәл Казаныбызга тартылып, аны яратып торабыз. Без бер-беребездән башка яши алмыйбыз. Шуңа күрә без барыбыз да бер бөек татар халкы дигән исемгә лаек һәм шулай булырга да тиеш, һәм шулай да. Без татарлар һәм без бөтен дөнья буйлап сибелгән. 8 миллион татарның 5 миллион 500-е Россиядә гомер итә, ә калганнары чит илләрдә. Читтәгеләр арасында беренче чиратта татарга кирәк инде Литва татарларын, Польшада яшиләр һәм Румыниядәге Буджак татарларын. Бу безнең булган регион Добруджадыр. Ягъни Дунайла Карадениз арасындагы булган регион. Бу регионда татарларның булмасы бондан 1000 ел evvel gelir. Yani Kıpçakların da hesapka alırsak, Çünkü Tatarların cetleri Kıpçaklardır. Yani tamırları Kıpçaklardır. Kıpçakların da hesapqa alırsak tam 1000 yıl. Bunda Tatarların bolmaları. Так как мы являемся самым древнейшим поселением татар в Литве. Это произошло в 1397 году по воле Аллаха и хана Золотой Орды Тахтамыша. Татары прибыли в Литву и сели именно здесь, в Немежисе. Немежис название Немежиса происходит от польского слова «немежона», переводя на русский «немерь». То есть татарам была дана земля в этой местности без меры. За это немежанские татары были в личной охране Витаутаса и его семьи. Это была первая его личная охрана. Мы хотим нашим татарам в Польше, нашим детям представлять тоже другие аспекты, исторические аспекты нашей истории татар. Әйтергә кирәк, югалган татарлар да бар. Мәсәлән, соңгы вакытта билгеле булды, татар дип үзен атаучы Иранда 1 миллионга якын кеше бар икән. Анда безне барып җиткән юк. Шулай ук Һиндстанда төркиләр бар, Афганстанда төркиләр бар. Анда да татарлар катнашканнар аларның формалашуында. Тарих дәвам итә. Без татарлар үзгәрешләр белән бергә атлыйбыз. 1920 елның 27 маенда Мәскәүдә Бөтен Россия Үзәк башкарма комитеты һәм РСФСР Совнаркомының Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы декреты имзалана. Ә 1920 елның 25 июнендә нәкъ менә шушы бинада Казан губернасы башкарма комитеты хакимият вәкаләтен тулысынча ТАССР вакытлыча революцион комитетына тапшыра. Әлеге үтә мөһим вакыйга яңа тарихи шартларда татар халкының дәүләтчелеге торгызылуын гәүдәләндереп, элек-электән цивилизацияле үзәкләрнең берсе булып саналган төбәкнең эзлекле үсешенә этәргечкә әйләнә. Татарстан Республикасы 1920 елны барлыкка килде, ләкин менә хәтле ул 3 ел буена бик зур юл дәвам итте. Иң беренче проект безнең милли автономияның ул Идел-Урал штаты иде. Аннан соң Идел-Урал штатыннан соң 18 елны Татар-Башкорт Республикасы проекты барлыкка килде. Шунардан инде менә без бөтенебез дә белгән хәзерге заманча Татарстан Республикасы 27 май 1920 елны барлыкка килде. Яңа республика барлыкка килү шул чор әһелләре уйлаганнан күпкә катлаулырак булып чыга. 1918-1920 елларда милләт зыялыларының байтак өлеше һәм зур хуҗалыклар җитәкчеләре большевикларның идеологиясен кабул итә алмыйча чит илләргә китеп югала. Яшь Татарстан Республикасына гражданнар сугышы, ачлык, репрессия, Бөек Ватан сугышы бик күп үзгәреш чорларын кичерергә туры килә. Татарстан оешкан вакытта безнең Татарстанга керергә тиеш территориялар татарлар яшәгән, алар кызганычка каршы кермәде. Мәсәлән, Башкортстанның хәзерге вакытта көнбатыш территориясе менә кайда татарлар күп яши белеп, ул Татарстанга керергә тиеш референдум 20 елдагы декларация кабул ителгән референдум буенча, ләкин ул барлыкка килмәде, шуңа килеп чыкмады. Шуңа күрә дә хәзерге көндә менә без Башкортстанда һәм бүтән Татарстандагы күрше регионнардагы татарларның Татарстан белән берләшү теләкләрен шунардан мин күрәм. Чөнки без бер республика була алмагач, татарларның әле шул бер тормыш белән яшәргә, бер дөнья эчендә кайнарга яшәргә теләкләре бар юкка чыкмады. Менә шуның бер йогынтысы буларак ул менә хәзер безгә көнгә күренә. Мең 1990 елның 30 августында Татарстан дәүләт суверенитеты турындагы декларацияне асылда бер тавыштан кабул итү һәм шуннан соң республиканың яңа статусын 1992 елгы референдум кысасында халык тарафыннан хуплау гаять мөһим сәяси карарларга әйләнде. Башлыча алар Татарстан сәяси процессының алга таба барышын билгеләде. Шушы һәм башка вакыйгалар республикабызда бик җитди сәяси һәм икътисади үзгәрешләргә сәбәпче була. 90 елларда халыктан чыккан ялкынлы трибунлар, милли юлбашчыларыбыз һәр тарафта күренә башлый. Без татарлар байракларны югары күтәреп азатлык өчен көрәшкә чыктык. Чөнки илдә вазгыять үзгәреп, тарих кискен борылыш алган вакытта халкыбыз ташкын кебек ургылып, берләшеп, язмышын үз кулына ала белә. Татарстан ул үзе өчен генә түгел, ә бөтен дөньядагы яшәгән татарларны үз канаты астына кертеп, үзенең тормышын, яшәвен дәвам итә ала. Менә шул татар дөньясы белән генә Татарстан көчле. Бөтен дөнья татар конгрессы 400 милли мәдәни оешманы берләштерә. Шуның 200-е Россия төбәкләрендә. Күбесе 1990 еллар башында оешып, бүгенге көнгә кадәр уңышлы эшчәнлек алып баралар. Дөнья буйлап яшәгән халкыбызның бөтен өмете Казанга, Татарстанга юнәлде. Чөнки милләт язмышы нәкъ менә шушында хәл ителде. Казан, Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләреннән, чит илләрдән халкыбызның киләчәгенә битараф булмаган ул кызлары Ирек мәйданына җыелды. Һәм мин дә нәкъ менә шунда азатлык, азатлык дип тамак ярдым. Ә бит булдырдык. Без аны булдырдык. Чөнки һәм халык, һәм җитәкчелек, һәм депутатларның максаты бер иде. Гасырлар аша узган тарихыбыз саклана. Аның сагында затлы ул кызларыбыз тора. Аларның максаты мирасны киләчәк буынга тапшыру.